Фәрит Хәбибуллин ул минем өчен гаҗәеп кеше, бик саллы кеше. Аның белән танышлыгым минем бик тирән көчле түгел, ләкин белгән кадәрем буенча ул чыннан да саллы, чын театр кешесе иде. Ул Ульян ягыннан булган кеше инде, Ульян театрында эшләгән кеше, анысын да беләм. Шуннан мин аның монда безнең Казанда яшьләр театрын оештырыр өчен аның кадәр янып көеп йөргән кешене мин белмим. Чөнки ул шушы буш здание булмаган, бернинди базасыз булмаган, базасы булмаган организацияне оештыру өчен аңа бит баш кирәк, аңа бит көч кирәк, аңа бит уй кирәк. Ул минем хәтеремдә Ул кая гына бармады, кемгә генә кермәде. Минем хәтеремдә Марсул Хәсәнов дигән Совет министрының заместителе, председателе иде. Министр, министерствоның. Шунда кереп, ул барыбер каяндыр юл тапты. Икеме, өчме здание алып карады. Берсеннән икенчесенә күчеп карады. Һәм барыбер үзенең теләгенә иреште. Яшьләр театрының ул нигез салучысы булып калды минем күңелемдә. Аннары ул Яшьләр театрының бернинди базасын каяндыр акча тапкандырмы, ничек булгандыр, анысын мин белә алмыйм. Но кирәк бит, шул елларда МХАТка, Мәскәүгә төяп китте артистларын, әле булыр-булмас йошып җитә алмаган чын мәгънәсендә театрны, яшьләрне алып барып, андагы главный баш Табаковлар белән сөйләшеп, аларның репетицияләрендә катнашып, карап утырып, ниндидер дәресләр үткәрүне оештырган кеше. Аннары аның миңа тагын икенче ягы милләтпәрвәр кеше, чын мәгънәсендә шулай депутат булырга да йөрде. Аннары анда милләттәге кешеләрнең татар милләтенең нинди булырга тиешлеге турында көрәшеп, кайсы гына ниләрдә ыгы-зыгы заманнарда да ул катнашты, бөтен җирдә дә катнашты. Шуңа күрә минем өчен ул чын мәгънәсендә театр белән янган кеше, театр белән яшәгән кеше һәм яшерен батырын түгел, яшьләр театрының шушыга хәзер менә гөрләп эшләп китүенә аның, оның нигез салуы бик тә дөрес дип әйтәсем килә.